Антон у нас был очень воспитанный мальчик. Очень такой... Антон безнең бик тәрбияле егет иде, тәртип яратты. Везде порядок, чтобы дисциплина была. Антон Тезиков тумышы белән Түбән районының Городище авылыннан мәктәпне тәмамлагач политехника күллиятендә программалаштыручы һөнәрен үзләштергән. Аннан армиягә китә. Уссурийск шәһәрендә хезмәт итә. Я решил все-таки остаться по контракту. Это мое окончательное решение. Әнисе Газиз улының соңгы хатын укый. Анда ул контракт буенча хәрби хезмәткә калуын хәбәр иткән. Нина Тезикова әйтүенчә, Антон балачактан хәрби булырга хыялланган. Время было распределено по минутам. Аның һәр минуты исәпләнгән булыр иде. Сәгать 7дә портфелен тутыра, 7 тулып 5 минутта инде өйдән чыгып китә иде. Бер ел элек Антон СВО зонасына китә. Луганск халкына машинада гуманитар ярдәм, хәрбиләргә корал кирәк ярак илтә ул. Алгы линиягә барган вакытта диверсия төркемен күреп ала. Машиналар колоннасын хәрби егетләрне саклап калу өчен маневрга бара. Самому спался. Шулай итеп ул снаряд төялгән машиналарны андагы егетләрнең гомерен саклап калды. Ә үзе снаряд шартлаудан һәлак була. Увернуться от снаряда. Такой решил сделать поступок. Пускай погибну я, но остальные... Менә шундый батырлык эшләде ул. Үзем үлсәм үлим, иң мөһиме башкалар яшәсен, исән калсыннар дип. Улым белән аталарча горурланам. Шундый ул тәрбияләп үстерүебез белән горурланам. Аның батырлыгы сүз белән аңлатып бетерә торган түгел. Горжусь. Политехника күллиятендә дә Антон Тезиковны горурлык белән искә алалар. Оның истәлегенә мемориаль токта урнаштырганнар. Ә информатика кабинетында Антон Тезиков исемендәге парта бар. Анда батыр якташыбыз турында мәгълүмат урнаштырылган. Фотосурәтләре куелган. Бу парта янына бары тик бишле билгеләренә генә укучылар утыра ала. Антон был очень порядочным человеком. Антон бик тәрбияле егет иде, мөгаллимнәргә, һәр хезмәткәргә хөрмәт белән карады. Армия хезмәтенә кадәр укыган мәктәпләрдә дә Антонны бары тик яхшы яктан искә алалар. Аларның берсе Кармаладагы уку йорты, икенчесе Түбән Камадагы 34-нче гимназия. Һәр кайсында батыр егет хөрмәтенә истәлек токтасы куелган. Гөлназ Гыниятова, Гөлнара Миннеханова, Яңа Гасыр каналы.